Дәвам итәбез. Татар бай, дәүләтле, шәүкәтле заманнарында көтү мал тоткан, нигездә ат һәм сарык. Колхоз-совхозлар кырган вакытларда шәхси хуҗалыклар юкка чыгарыла. Ат тоту традицияләре дә онытыла. Әмма соңгы елларда гырыф-гадәтләрне кайтару процессы бара. Бөгелмә районында чып-чын татар атларын үрчетү үзәге бар. Сюжетны карыйк. Без шәһәр балаларына табигать кочагына эләгү бәхеткә тиң. Бу кадәр иркенлеккә, саф һавага башлар әйләнә. Шулай матурлыкка сокланып йөргәндә бер күренешкә тап булдык. Җәй көннәрендә тау битләрендә яшел ширәм ашаучы атларны күрергә күнеккәнбез. Лениногорск һәм Бөгелмә районнары чигендә атлар хәтта кышында тау битендә үзләренә ризык таба ала. Алар 70-80 см калынлыктагы кар астыннан тибенеп үзләренә ашарга ризык табалар. Чөнки бу чып-чын татар атлары. Шаккаткыч, оят булса да әйтим, татар атлары барлыгын моңа кадәр белмәгән идем. Татар аты турында бина инде күптәннән үк теге бәләкәй чагыннан ук бабай да сөйләп бара иде инде. Но әйтте инде коллективизация заманында зур ире атларны кайтара башлап, безнекеләр әкрен генә юкка чыкты. Менә шул заманадан булганын хәтерлим. Безнең инде бу якларда көз көне бит инде ярминкә булган. Шул ярминкәдә катнашканнар безнең атлар ел сайын 1863 елгы язмаларда да бар әле бу сакланган, газетада язылган инде. Атсыз ир, канатсыз кыш дигәндәй, Фәрит абый да тормышын атларсыз күз алдына да китерә алмый. 2010 елда татар атлары үрчетү үзәге булдыра. Хәзер инде хуҗалыгында 100дән артык йылкы бар. Татар атлары башкалардан нәрсәсе белән аерыласың? Бик чыдам атлар инде. Бер ирәнгән ат булса көненә 100 чакрым рәхәтләнеп үтә торган атлар. 50 генә түгел, 100 километрлап. Яхшы атка камчы кирәкми диләр. Бу атлар да иртән тауга менеп китә, кичен үзләре әйләнеп кайта. Әйткәнемчә, алар кар астыннан үзләренә ризык таба ала. Әгәр дә кар бик тирән булса, өер айгыры үз өерен куып, болынны 1-4-5 тапкыр аркылыга буйга таптатып чыга. Аннан соң кар йомшара, тибенгә яхшы була. Егетләр белән башлаганда шушындый фикердән башладык. Бердән үзебезнең татар халкына татар атын кайтарга яңадан. Ул бит инде кайтара кирәк, вакыты җитте. Икенчедән, безнең хәзер балалар авылларда атлар калмады. Шәһәр балалары ат белән сыер нәрсә икәнен аера белмиләр. Менә монда хәзер Лениногорскдан, Бөгелмәдән, Карабаштан, Әлмәттән киләләр ял итәргә. Без аларны балаларны, кешеләрне утыртып йөртәбез атта, чанада менә кыш көне. Дөньяда экотуризм күренеше тарала башлады. Бу атлар үзәге дә үзенчә экотуризмның бер үрнәге. Милли традицияләрне кайтаруга караган мондый башлангычның дәвамы да булсын иде. Мен инде телим үзебезнең һәрбер районда, һәрбер шәһәр тирәсендә шушындый атлар булсын иде. Үзебезнең халык үскәндә, бәләкәйдән үк шушының кымызын ичеп, атны кочаклап, атта йөргә балалар өйрәнсен иде. Менә шушы программа бит, үзе бер программа. Ниндидер программа читтән эзләп йөрибез. Читтән эзләп йөргә кирәк түгел. Ул программа гомумән үзебездә бар, аны тормышка ашырга кирәк. Вакыт җитте. Берничә йылкыны арча якларына затканнар инде. Тырыш егетләр булганда татар атларының борынгы заманнардагы данын кабат кайтарып була дигән сүз. Бригада безнең әйбәт эшләргә буламын да, рәхәтләнеп әкрен нәрсәкә. Янәшәңдә ышанычлы егетләр булу иң мөһиме. Фәрит абый бу яктан бәхетле. Аның хезмәттәшләре дә әлеге эшкә бар күңелен биреп эшли. Алар арасында атка беренче мәртәбә 3 яшендә атланган Алексей да бар. Здесь с ними имеется возможность любому парню ощутить настоящее мужество, почувствовать в себе вот силу, задор, когда подходишь к ним, ну, забывается вообще обо всем на свете, все плохое уходит, от них исходит чистая, добрая энергетика. Атлардан да, аларны саклап йөрүче алабайлардан да, гомумән таулардан, авылдагы һавадан яхшы энергетика биркелә. Күкрәк киереп, рәхәтләнеп сулап була монда. Атка атлангач кан үзенекен итә битәй. Әйтерсең гомер буе атка атланып, кыр дала буйлап йөргәнбез. Фәрит абый әйтмешли, сәламәтләнеп кайтабыз шәһәребезгә. Лилия Сиражиева, Татарлар, Бөгелмә районы. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программаның икенче өлешендә Кырым якларына юл алырбыз.
Кырымда милли зәркән остаханәсе. Вот это вот филигрань, это татары. Һәм азактан татар шәйрәнәбез. Әлеге дәресебезне Фуат Мансуров иҗатына багышлар.